Менә монысы борынгы болгаркалар. Менә болгарка үлеп чыгарганчы кешеләр шушының белән маташ кытырганнар инде шунда. Профнастил куйганда менә шушы әйберләр белән кискәннәр. Менә ничек уйлыйсыз? Менә кыйманы, профнастилны эшләп чыгу менә бу тимерләр белән, тимер түгел инде, агач таш кисәкләре белән ничек булды икән? Шушындый болгаркал бер дигән. Рәхәтләнеп кис, малай. Эшлә генә. Рәхәтен күр. Кәҗә майларың чыкканчы кис. Таш касыр чорындагы бензин пишкысы яки болгарка. Икесендә шул бер функция башкаргандыр инде бу. Менә шундый кешеләр бар бит инде, алар әйтәләр менә, элек кеше табигатькә якын булган, элек кеше яхшырак яшәгән, менә шундый табигый әйберләр кулланган, шуңа күрә сәламәт булган дип әйтүче кешеләр бар бит инде. Менә шул кешеләргә бензин пишкысы урынына менә шушы пишканы биреп эшләтеп карарга була. Яки инде дә болгарка урынына һәм рәхәтләнеп менә шушыны кисә. Кисеп караганнан соң әйтә. Элек кеше табигатькә ни дәрәҗәдә якынрак булган һәм ничек рәхәт яшәгән. Яки инде мәсәлән балта. Менә шушы натураль балталарны файдаланып эшләп карасаң, бераз теге кәҗә майларың чыкканчы селтәнсәң, аннан соң бераз башкачарак уйлый башлыйсың дөнья турында. Һәм менә монысы да шулай ук балта. Әле монда бар иде әле пычак та. Менә таш касыр чорындагы пычак. Менә алар бик матур. Шундай яхшы кулланылыштагы пычаклар. Рәхәтләнеп аласың да кухняда кулланасың. Табигый продукция дип әйтик инде. Табигатькә якынаясың. Менә шулай эшләп.